Шуннан. Дустым, юк инде. Юк инде, дустым. Тынычлан инде. Юк, син ялгышасың. Синең буй-буй төсләрең үзеңә бик нык килешә. Син шаярмыйсыңмы? Юк. Салават күпере төсләренәме? Дуслар, карагыз әле моңа. Ишетәсезме нәрсә ди? Ә, юкмыни? Ә, хәзер аңлатам. Дуслар, менә миңа зебра дустым килде. Ул әйтә, минем ди менә бу аклы-каралы төсләремнең кара төсен юып бетереп, минем тәнемне салават күпере төсләренә буя ди. Соң мин аңа аңлатам, бу бит сиңа матурлык өчен генә бирелмәгән, бу синең саклаучың да дим, ул сине чебен-черкиләрдән саклый һәм башка михнәтләрдән, афәтләрдән яклап кала дип аңлатам, ә ул аңламый. Ә, мин ничек аңлыйммы? Хи, соң мин бит Гали Галимович, җир йөзендәге бөтен хайваннарның, үсемлекләрнең телен аңлыйм, алар белән сөйләшә беләм, белмим ус, беләм ус. Нәрсә? Һаман салават күпере төсе кирәкмени? Юк инде, кара әле, дустым. Менә безнең шәһәрләрдә хәтта синең, синең исемең белән беләсеңме нәрсәләр атала? Иң кирәкле, иң хикмәтле, кеше гомерен саклый торган әйбергә синең исемне кушканнар. Менә җәяүлеләр кичүен, юл аркылы үткәндәге җәяүлеләр кичүен синең хөрмәткә, ул да шулай ак-кара, ак-кара белән буялган, синең хөрмәткә зебра дип йөртәләр. Аңлыйсыңмы син шуны? Хәтта синең шәһәрдә дә файдаң бар. Ә, дуслар, зебра дигәч, җәяүлеләр дигәч, бер видео карап алыйк әле. Бәлки, мин зебраның фикерен үзгәртә алырмын. Миндә төсләр юк. Краскам бөтенләй юк. Нинди төскә буйыйм мин сине? Мин буяучы да түгел, рәссам да түгел. Нишләтим мин сине? Карагыз, кара, кара. Дуслар, безнең юлларда чыннан да зебраны очратырга мөмкин. Юк, сүзебез Африкада яшәүче аклы-каралы хайван турында түгел, ә ак сызыклар белән билгеләнгән җәяүлеләр кичүе хакында. Йөрү өлешендәге әлеге тамга 1951 елда Англиянең Слоу шәһәрендә барлыкка килә. Аннары бу фикерне алман галимнәре дә күтәреп ала. Алар аклы-каралы әлеге тамганың кеше күзенә ерактан күренеп торуына игътибар итәләр. Тиздән Германия урамнарында зебра дип аталган махсус җәяүлеләр кичүе барлыкка килә. Бу гади тамга юл хәрәкәтен шулкадәр гадиләштереп җибәрә ки, инде берничә елдан ул бөтен дөньяга тарала. Безнең юлларда аклы-каралы зебра белән беррәттән ак һәм сары төсләрдән торган юл тамгасын да очратырга мөмкин. Зебра янында еш кына светофор куела. Светофорда яшел ут януга, җәяүлегә сулга һәм уңга карарга һәм юл аркылы чыгарга ярый. Зебра янында светофор булмаса, шулай ук игътибар белән сулга һәм уңга карарга кирәк. Якынлашып килүче машинаны күрмәсәң, сак кына юл аркылы чыгарга мөмкин. Ә менә машина йөртүчеләр үз чиратларында светофорсыз зебра янында туктап, җәяүлеләргә юл бирергә тиеш. Ә светофор да, зебра да булмаса нишләргә соң? Юл аркылы ничек чыгарга? Бу очракта җәяүлеләрнең җир асты яисә җир өсте кичүен эзләп карарга кирәк. Җәяүлеләрнең җир асты кичүе сине тыныч һәм куркынычсыз итеп җир астыннан үткәрер. Җир өсте кичүе озын һәм киң күпергә охшаган. Ул да юл аша чыгу өчен менә дигән. Менә, күрдеңме инде? Аңладыңмы? Күңелкәйләре булды да инде үзенең. Дуслар, ә беләсегез килсә, без юлда зебраны гына түгел, ә башка хайван исемен йөрткән юл билгеләрен дә очрата алабыз. Мәсәлән, ике светофорлы юл кичүе, менә шул җир, ул атала, беләсез нәрсә дип? Пеликан. Ә велосипедларга юл күрсәтүчесе беләсеңме кем дип йөртелә? Тукан. Ә җайдакларга юл бирүчесе Толпар, ягъни Пегас. Шулай да минемчә, Тулпар үзебезчә матуррак яңгырый. Аңладыңмы, дустым? Син генә түгел, сез хайваннарның безгә ярдәме биниһая бик зур тия, хәтта юл кагыйдәләрен өйрәтә. Толпар. Юк, син зебра, зебра, әйбәт, әйбәт.